Римзил абый, менә сез конгрессны оештырган кеше һәм узак еллардан соң конгресска кире әйләнеп кайткан кеше. Моны инде күпләр моңа әзрәк эштән әзрәк борчылалар да, аптырыйлар да. Конгрессның сәясәтенә сез бүген йогынты ясый торган кеше әле. Мин конгрессның интернет порталында эшлим. Анда дөнья дигән видео студия хәзер бит замана шуңа бара. Юаннар кызгысын алып барасыз. Анда матбугат бөтен мәгълүмат системасын карап, яңа гына чыккан газет журналларга күзәтү эшлим һәм гомумән әгәр дә мәгълүмат системасын үстермәсәк, милләт бөтенләй булмый. Чөнки ул мәгълүмат системасы ул мөхит мәдәниятне дә алып килә, мәгарифне дә үстерә. Шуңа күрә мин уйлыйм, иң мөһим тамырында утырам дип мин үземнең шушы яшымда инде 30 яшка елга якын хәзер шушы татар конгресс тирәсендә булу ул табигый. Хәзерге вакытта безнең буын, бу конгрессны башлаган буын тәҗрибәсе һәм ул вакыттагы идеализм булмаса, бүгенге безнең конгресс һәм татар җәмәгатьчелеге башка булыр иде. Ана Россия татарлары турында китап чыгардым бит әле. Автономный плавание дигән татар автономиясының тарихы турында. Үзебезнең булган беренче еллардагы гамәлләр турында искә төшеп торам һәм шушы мәгълүмат системасына үзебезнең карашны күрсәтеп торам. Бу минемчә татар конгрессының политикасына эшенә өлеш кертә, ләкин әлбәттә мин канәгать түгел. Кем канәгать? Хәзер безнең глобализация бик шәбәеп китте. Маңкыртлык артты. Яңа буын урыс телле яки милли үзаң яшьләр үсеп чыкты. Бөтенләй башка. Менә шу шартларда без мөгаен гайри рәсми эшне күбәйтергә тиештер һәм интернет аша һәр татарның өенә Skype аша барып җитәргә тиештер. Хәзер без теге зур форумнар, сабантуйлар алар яхшы үтә, алар да кирәк. Аларның чыгымнарына да дәүләт яхшы ярдәм итә. 90нчы еллардагы кебек иҗтимагый эш, иҗтимагый хәрәкәт һәр кешенең үзе теләге белән бушка эшли торган кешеләрне сайлап алып, аларны үстерү әле иртәрәк әле аларны онытырга. Менә шул, ягъни хәзер дәүләт бик яхшы ярдәм итә, ләкин милли җан иҗтимагый хәрәкәт үзенең миллилеген онытырга тиеш түгел. Әгәр дә халык үзе генә үзенең энергиясын салса гына үзе яши ала. Ниндидер өстән ярдәм биреп, фарман биреп, шикләп яки үстереп кенә милләтне яшәтеп булмый. Минем милләтем, моны дип әйтәм, кай вакытта сорыйлар, синең дәүләтең юк дип, минемчә Татарстан Республикасы 100 еллыгын тутырган, ТССРдан башлаган бүгенге Татарстан ул начар әйбер түгел, ул менә безнең 15нче гасырдан соң Татарстан ул безнең соңгы 450 ел элек булган дәүләтебезне төзүне, кайтаруның беренче зур адымнары булган һәм зур нәтиҗәләргә ирешкәнбез бит инде без. Шуңа күрә без шуны сакласак, Татарстаныбызны сакласак, һәм гомумән татар халкы. Минем дәүләтем бар, ул Татарстан Республикасы һәм минем татарларым. Туган җиремдәге дә, татар яшәгән төбәкләрдә, алар икесе бергә, аларның милли оешмалары, үзләренең яшәгән төбәкләрендәге кадрлар белән бергәләп яшәү ул бик зур дәүләт һәм тегенди мондый вакыт дәүләтләрдән көчлерәк, зуррак. Ну менә мәктәпләрдә телне кызганычка каршы элекке кебек саклап калып булмады. Ә менә хәзер калдырылганын саклап калып булырмы сезнеңчә? Ничек сакларга аны? Бер җирдә дә әле туган телне өйрәнүне тыймыйлар бит. Ә нигә өйрәнмәскә? Минемчә хикмәт безнең үзебезнең татарларыбызда, ата-аналарда, алар ялгышып, туган телне белмәсәң бик грамотны булып китәбез дип уйлыйлар. Просто сөйләшергә, әдәбиятны, мәдәниятны аңлатырга, берничә телне белергә, тарихны аңлатырга, үзебез эшләргә моны. Һәм әлбәттә дәүләт рөхсәт иткән мәгариф, мәдәният системасы рөхсәт иткән әйберләрне кулланырга. Патша заманында мәдрәсәдә акча алмаган, газет журналларда акча алмаган, беркемгә дә фәрман да бирмәгәннәр, ә милләтебез формалашкан. Туры килә хәзер шундый чакларында искә алырга һәм Аллага шөкер, әле ул яктан караганда, патша заманында караганда шартлар әйбәтрәк әле.